Хәзер ковид кына түгел, сезонлы авырулар да баш күтәрә. Аларны йоктыру куркынычы зур булган урыннар уку йортлары. Узган тәүлектә 75 укучы иртәнге фильтрны узмаган. Сегодня на разобщении находится. Хәзер 17 сыйныф карантинда, шуларның 15-е Казанда, берәр сыйныф кукмара белән Әгерҗедә. Татарстан буенча 439 укучы карантинда утыра. Гомумән алганда тулысынча ябылган мәктәпләр юк. Сентябрьдән мәктәп укучылары, студентлар һәм педагоглар арасында коронавирус йоктыруның 206 очрагы теркәлгән. Укытучыларга мөмкин булганча өйгә кайтканчы киемне алыштырырга киңәш итәләр. Если она является той же формой, в которой они приходят домой, то это риски. Аэропорт кунакханәләр даими тикшерелеп тора, саклану кагыйдәләрен бузулар турында кайнар линияга хәбәр итәргә мөмкин. Россия күләмендәге бердәм телефон номеры 21 ноябрьдән эшләй. Аңа 200-гә якын кеше шалтыраткан. Күпчелеге тест нәтиҗәсен узак көтәсе дип зарлана. Роспотребнадзор таләбе буенча ул лабораториягә килгәннән соң 2 тәүлектән әзер булырга тиеш. В 4 фактах. 4 урында кагыйдә бузу очраклары булу турында мәгълүмат килеп иреште. Хәзер Роспотребнадзор идарәсе җентекләп тикшерә. Әгәр шуннан да кагыйдә бузылган икән, тиешле чаралар күреләчәк. Бу атнада коронавируска тестларны тагын бер шәхси клиника үткәрә башлады. Татарстанда 2 миллионга якын тикшерү уздырылган. Коронавирус йоктыручылар районнарда да арта. Соңгы тәүлек эчендә Ярчаллы, Спас һәм Шүпрәле районнарында яңа очраклар теркәлгән. Авыр хәлдәге пациентлар аерым игътибарда. Һәр көн шалтыратышалар һәм үзенең пациентлар турында сөйләшәләр. Зур центр бар, шул курацияны алып баралар. Пациент начар хәлдә булса, зур центрларга китерәләр. Кышның 1 айы декабрь чагыштырмача салкын һава торышы белән башланып китте. Ләкин коронавирус инфекциясе йоктыру өчен моның бер дә куркынычы юк дип белгечләр. Киресенчә, көннәр салкын булгач, кешеләр урамга азрак чыга, димәк, аралашма аз дигән сүз. Ләкин ничек кенә булмасын, барыбер куркынычсызлык кагыйдәләрен төгәл итеп үтәү шарт. Илдар Сафиуллин, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда